Менә безнең бу базабыз, менә күрәсезме, безнең компьютер юк. Компьютерга кертмибез. Ник? Күп кеше килә, безне интернетка чыгармагыз, фаш итмәгез дияләр. Бөтен нәрсә безнең арада гына калырга тиеш. Әлеге вакытта базада 2000-нән артык кеше барысында парлы буласы килү теләге берләштерә һәм Наилә Җиһаншина аларның һәрберсен хәтерендә йөртә. Кызыклы гына статистикасы да бар. Гаилә кору үзәгенә ирләр 80, хатын-кызлар 69 яшькә кадәр мөрәҗәгать итә икән. Иң күбе Татарстаннан, чит төбәкләр, чит илләрдән дә элемтәгә керүчеләр шактый. Гарәп илләре, анда татарлар яши, Эмираттан татарлар бар, Төркия татарлары бар. Гаилә кору үзәген 2010 елда оештырып җибәрә Наилә Җиһаншина. Шул вакыт эчендә 3000-нән артык кеше кавышкан. Безнең нәселдә, минем дәвәнидә, апайлар да димләргә яраталар. Иптәшемнең буйдак дуслары бар иде. Ничек инде алар ялгыз дип, мин һич аңламый идем. Ул ялгыз булгач, тукта минем бит таныш хатыннар бар. Һәм шулар белән таныштыра башладым. Уңышлы гаиләләр корыла башлады. Миңа охшап китә бит инде. Исемнәр артып бара, аларны теркәп куярга кирәк була. Әнә шулай әлеге үзәкне булдыру идеясе үзеннән-үзе ихтыяҗ белән бергә туа. Күбрәк эшләгән саен кешеләрне аерырга, аңларга өйрәнәсең ди Наилә Җиһаншина. Үз парын эзләп төрле милләт халкы килә икән. Шулай да игътибар үзәгендә татарлар. Татар гаиләсендә генә татар теле, татар мөхите, татар мәдәнияте, татарның дине, мөселман дине саклап калына. Шуңа күрә без инде әлбәттә татар белән татарны гына кавыштырабыз. Бу хакта төрле чараларда телевизор экраннары аша да сөйли Наилә Җиһаншина. Милли рухлы ханым үз милләтеңнең кадерен һәр татар кешесенә җиткерергә тырыша. Милләтне саклап калырга теләсәк, без баланы карында тәрбияләргә тиеш. Һәм инде бала тугач, тәрбия, беләсезме, кайсы вакытта иң әйбәте? Кайчан синең балаң кочагыңа сыя. Кочакта. Наилә Җиһаншина Мордовия Республикасының Белозерия, Аккүл авылыннан күп гасырлык тарихы булган Россиядә иң зур татар авыллары рәтендәге сала. Менә кече яшьтән үк безгә инде әйтергә тырыштылар, өйрәттеләр шулай. Татар булу ул изгелек белән бергә бер тиң шикелле. Әнә шундый рухта үсә ул. Гаиләдә 3 кыз, әтисе мәктәптә укытучы, әнисе табиб-акушер. Авылда кендек әбисе дип йөртәләр аны. Әнисенең күпме балага туарга ярдәм итүен күреп, Наилә Җиһаншина да башта акушер булырга тели. Соңрак Мордовия университетына журналистика бүлегенә керә. Миннән исемемне сорый башладылар. Исемең ничек? Мин инде Наилә дип аларга җавап биргәч, алар Наилә дип инде миңа җавапны кайтаралар. Мәтәм юк, Наилә түгел. Минем андый исемем юк. Наилә дисәгез генә мин сезгә эндәшермен дип. Университет буйлап мин барам һәм карыйм инде төрле яклардан авазлар ишетелә. Татарка идет, татарка дияләр. Шул вакытта инде мин аңладым, дөрес эшләгәнмен. Менә татарка булып кала белү шулай икән. Наилә Җиһаншина студент чактан ук тиктормас, тынгысыз кыз булган. Икенче курста укыганда ук эшли башлый. Менә мин журналистика факультетына кертем, әмма ләкин эш пыша. Нәрсәдән нидер эшлисе килә. Бардым да радиога, минем шундый ниятем бар дип әйттем. Алар мине алдан сынау өчен социаль бүлеккә билгеләделәр. Ул социаль бүлектә эшләгәндә минем тапшырулар беренче урынны яулап ала иде. Мин яңадан кирип җитәкчегә, мәтәм эшләп була бит инде. Әйдәгез татар телендә бирегез, чөнки мин шуның өчен сезгә килдем дип. Һәм бирделәр. Ярты сәгать атна сайын дүшәмбе көннәрне менә яңарыш дип атадым. Ул вакытта әле бу бик актуаль исем иде яңарыш. Һәм инде үзебезнең татар тарихыбызны, татар менә гаиләләребез турында бар нәрсәне дә шунда яктыртып килдем. Бер вакыт Мордовия университетына әдәбият галиме Тәлгать Галиуллин килә. Шунда татар кызы Наиләне күреп, Казан университетына чакыра ул. Казанга килүгә үк Наилә Җиһаншина бөтен мәчетләрне йөреп чыга һәм шәһәргә гашыйк була. Казан университетының татар филологиясендә ирекле тыңлаучы булып йөри, аспирантурага керә, югары уку йортын тәмамлагач мәктәптә белем биргән. Классым 5нче класс иде. Белсә генә идегез, анда күпме проблема ул балаларда. Аларны әти-әниләре күрми. Әмма ләкин мин аларга иң якын дус була белдем.
Аның һәр балада шәхес күрүен, аларны яратуын балалар да аңлый билгеле. Өйгә кайтканда букчасы укучылары язган кычак-кычак хат белән тулы була. Ул чырларны әле дә сагынып искә ала Наилә Җиһаншина. Тик кияүгә чыккач мәктәптән китәргә туры килә. Ә ире белән мәчеттә очрашалар. Ильяс хәзрәт Җиһаншин ул вакытта мәдрәсә шәкерте. Минем инде иң зур теләгем иде мөселман кешесенә кияүгә чыгуым. Татарга гына түгел, ә мөселманга. Һәм инде минем хәләл җефетемнең диндә булуы, шәкерт булуы минем өчен инде иң зур дәрәҗә иде. Дин әһелләренә килгән вакытыбызда дин әһелләре алар гомер-гомергә динне, милләтне, мәгарифне, тарихны саклаучылар булды. Алар ике ул тәрбияләп үстергәннәр. Ильяс Җиһаншин ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры. Икесе дә җәмәгать эшлеклесе, ике көчле шәхес, гаиләдә ничек татулык таба икән. Ике кишле кеше бер өйдә яши алмый, аны да белеп торыгыз. Җәмгыятьтә әлбәттә мин хатын-кызлар белән эшлим, җитәкчелек эшләрен башкарам. Менә өйгә килеп кергәч, бусаганы атлыйм да, мен анда инде гап-гади Наилә. Менә шулай ир кешене без алга җибәрергә тиешбез. Аның артыннан гына тапталган сукмактан тыпыл-тыпыл барсаң, җиңел бит инде, и рәхәт. Ул бик сабыр. Наилә ханым безнең ул бик ярдәмле кеше. Наилә ханым бөтен эшкә менә ул нинди эшкә тотынса, ул аны җиренә җиткереп, аның мәгънәсен аңлап, тормышка да ошыра. Субханаллах. Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенә Наилә Җиһаншинаны 2005 елда мәрхүм Вәлиулла Якупов чакыра. Шул ук елның декабрендә Россия мөселман хатын-кызларының тарихи корылтайы уза һәм Наилә ханымны рәис итеп сайлыйлар. Иҗтимагый эшләргә керешүгә үк ул мөселман хатын-кызларының кием табу проблемасын күтәреп чыга. 2006 ел иде. Тегүчеләрне җыеп, беренче күргәзмәне оештырдык. Анда 200 кешелек кенә зал, ә залга килүчеләр 500-дән артык иде. Ихтыяҗ барлыгын аңлап төрледән төрле конкурслар игълан итәләр. Кием тегүчеләр дизайнер исеменә ирешә. Милливекне саклап калырга кирәк. Милли рухта тегелгән күлмәкләр безгә барыбер якын. Моннан тыш Казанда гына түгел, Татарстан районнарында гаилә кыру үзәкләре оештыралар. Андагы җитәкчеләр, хезмәткәрләрне өйрәтеп кайталар. Үземнең миссиям, үземнең урынны бу дөньяда мин дөрес сайладым. Әгәр дә ниндидер кешене хак юлга бастырып, аңа җанына тынычлык табырга һәм инде ниндидер ярдәм итә алсаң, менә иң зур миссия шул. Хәзер Наилә Җиһаншина хатын-кызларны гаилә тормышы өчен әзерли торган мәктәпләр ачырга тели. Инде программалары да төзелгән. Бина гына табасы калды ди. Анысы да булыр. Максатына ирешә торган ханым ул Наилә Җиһаншина. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан.